саралау тұрабыз. Матур китап сықты. Менә күрәһегез, Шаймуратов войны легендарный 112 башкав дивизия деп 1000 экземпляр сыгарылды. Бұл іштің инициаторлары Бөтә дөнья башкортлары корылтайы, ярдәмчыбыз инде безнең китап нәшрияты бик зур эшләр башкардылар. Бөтә эште башкардылар инде, краеведтар, тарихчылар, менә зур эш әйтерләр инде библиотекалар, кәрәкме, кәрәкмәйме дип инде, кәрәк дип әйтерләр, тагысыгарак дип әйтерләр дип ишетермен инде, ишеткә килә инде. Шул сарага ялганбыз, бөтәгезле котлайм. Хәзер инде хүзде бирергә рөхсәт итегез безнең корылтай рәисе Юлдаш Мөхәммәтович Юсуповка. Юлдаш Мөхәммәтович, һеҙгә һүз. Хәерле көн, тугандар, милләттәштәр. Ысынлап әйткәндә, бүген безнең өчен, бөтә Башкортстан өчен, башкорт халкы өчен бик билдәле вакыйга, чөнки без ретендә әлеге вакытта безнең яугирларыбызды, безнең геройларыбызды искә алырга тиешбез, аларны онытмаска, хөрмәтләргә тиешбез һәм шуңа күрә без 19 елдан башлап ошондай проектты Корылтай тарафынан ошондай проектты башланык. Әйтергә кирәк, ул халыксан проект булып китте. Народный проект дип әйтергә лә була бит инде. Әйтергә кирәк, без генә инде ошо списоктарда справочниктарда башлап ебәрмәнек. Безнең алда ниндәйдер попыткалар булды бит инде. Шул ук общественная организация «Подвиг» при 10-м лицее в городе үз вакытында 2005 елда справочник сыгарды. Уның алар эшләгән эшләренең нигезендә справочник сыкты. Слава башкирских конников дигәне. Но там был далеко не полный список наших воинов. 1059 воинов всего вошло в этот список, то есть он считается таким, хорошая попытка, хороший заход, но он не полный. То есть в любом случае это требовалось достаточно такого полного академического подхода. И в 2019 году Всемирным Курултаем Башкир был запущен масштабный проект. Масштабный проект, народный проект. Почему он народный? Потому что к нему подключилось достаточно большое количество потомков наших воинов доблестных, которые присылали на наши аккаунты, на нашу почту электронную письма, не только письма, фотографии, биографии, различные сканы документов. То есть действительно народ очень активно подключился к этой работе, и в общей сложности к нам пришло более 300 писем. Но, конечно же, основная работа легла на наших историков, на работу с архивами. И здесь, конечно, неоценимую помощь нам оказал Центральный архив Министерства обороны. Также очень хорошую помощь оказал военный комиссариат, предоставивший достаточно большое количество списков по 16-й гвардейской или 112-й башкирской кавалерийской дивизии. И в целом обработка всех писем, обработка всей информации, она требовала действительно большой концентрации наших историков. В этом отношении, конечно, очень большую роль сыграли наши краеведы. Председатель комиссии по истории и развитию башкирского народа при Всемирном Курултае Башкир Ермолин Азашкирьянович. Башэнциклопедия, башкирская энциклопедия очень активно, не то что она фактически основная роль вот в издании первого справочника легла именно на башкирскую энциклопедию, которая создала именно сайт, который сейчас достаточно успешно функционирует. Башкирское издание «Китап», в данном случае, оно вот касаемо данного издания очень серьезно включилось, очень серьезную работу проделала. И, собственно,
В феврале 2021 года вышло первое издание. Он включал 2700 воинов. Но, как известно, и даже вот этот список, он не был полным. То есть после переиздания практически сразу возникла необходимость его переиздания этого справочника. И, собственно, практически сразу же мы начали взаимодействовать со всеми краеведами, с издательством Китап по созданию нового справочника переиздания. И этот справочник был дополнен 400 нашими воинами, биографиями. То есть вновь была проделана достаточно большая работа. И, собственно, справочник увидел свет буквально вот недавно, накануне открытия памятника Шаймуратову генералу, целый, я бы даже сказал, комплекса, мемориального комплекса на Советской площади. И сейчас мы совместно с нашими коллегами имеем большое удовольствие представить общественности, презентовать такой замечательный справочник, второй переизданный шаймуратовцы, воины легендарной 112-й башкирской кавалерийской дивизии. Я от всей души хочу выразить благодарность в первую очередь всем активистам, общественным активистам, простым краеведам, просто тем, кто хотя бы 2 строчки написал, прислал, взаимодействовал, то есть участвовал в создании действительно такого великого дела, святого дела и внес свою лепту в увековечивание наших воинов. И, конечно же, огромная благодарность и Башкирской энциклопедии, и издательству Китап, и Национальной библиотеке. Спасибо всем большое. И рахмет. Да, и сейчас, собственно, одна из основных таких причин того, что мы сегодня находимся в Национальной библиотеке, это то, что сегодня мы осуществляем процесс передачи тиража, части тиража Национальной библиотеки для дальнейшего распространения по библиотекам, по библиотечной сети Республики Башкортостан. Дорогие друзья, теперь уже торжественная передача состоялась. Что собирается делать Национальная библиотека в лице Люции Шерфян? Наверное, она скажет, что библиотеки будут работать, да, ведь доводят информацию до народа. Так, да, Люция Шерфян, вам слово. Hayırlı gün. Öncü sarala katnaşıqçılar, Шаймуратов Варихтары исемле проекты астында басылган Бөтә дөнья корылтайы, Башкортлар корылтайына бик зур һәм авторлар бик зур эзләнү өстендә эшләгән бит инде, һәм был эш мин уйлыйм инде бик ягаплы һәм бүгенге көндә бик нык актуаль. Чөнки библиографик белешмә ул безнең яңа буынды патриотик тәрбияләүдә бик зур роль уйнай һәм быныһы бит инде безнең икенче тутырылган библиографик белешмә. Беренчеһе ул 300 тиражда гына басылга, икенчеһе 1000 тиражда басылган бит инде. Әмма ләкин безнең республикала 1578 муниципаль китапхана бар. Һәм инде ул барлык авыл китапханаларына әлбиттә барып җитмәячәк, әмма ләкин безнең үзәк китапханаларга һәм заманса бүгенге көндә заманса китапханаларга ул барып җитер һәм үзенең укучыларын, моны яугирләрнең туганнарына һәм авылдашларына, якташларына ул бик зур бүләк булып торыр дип уйлыйм. Һәм бүгенге көндә инде мин бөтә китапханалар исеменнән Бөтә дөнья башкортлар корылтаена һәм Зәйнәп Бишева исемендәге башкорт китап нәшриятенә олы рәхмәтемне белдерәм. Рәхмәт. Люция Шерфян тағы әйтергә кирәк, электрон вариант бар Рөстәм Сәлимшлав бит инде бит. Бүгенге китап Килбитмән сарайы. Хәтта был ошо китаптың электрон
Ошо сайттан һәрбер өйдә утырган кеше, кызыккан кеше кереп инеп мәгълүматты карый ала. Рахмат, Рөстәм Сәлимович. Рөстәм Сәлимович Антоний тәкъдим бүген ул белә ул ниләрне. Рәхмәт сезгә. Халыкка бар бит дип санадым. Хәзер әйтәм, заманча электрон вариант та бар. Теге был кагаз вариантынан тыш твитер битендә. Рәхмәт сезгә зур, Люция Шәрфиянова. Хәзер инде ошо эште башкарып чыгаручларның беренчеләре твитер битендә. Безнең нәшрият, Зәйнәп Ишев нәшрияты, аларга рәхмәт әйтеп, Хүзде бирәйек шо нәшрияттың директорына Азамат Асхат Шкудакаевка. Добрый день, уважаемые коллеги, присутствующие. В этом году, летом 2022 года, издательству было поручено задание в кратчайшие сроки выпустить справочный материал Шаймуратовцы, воины легендарной 112-й башкирской кавалерийской дивизии. Вот. Имелся материал, нашим издательством был переработан существующий материал и добавлены новые материалы. Благодаря Юлдаш Мухаммедович, который говорил, материалы, которые прошли из социальных сетей, справочные материалы, поступавшие ранее в архивы. Также новые данные, которые поступили к нам с архивов, была переработана вся данная информация и добавлены около 400 красноармейцев 112-й башкирской кавалерийской дивизии, который возглавлял Минигали Шаймуратов. Вот. Также в это справочное издание вошли новые стелы, памятники, званые места, не вошедшие ранее в книгу. Вот. Ну, данный справочник является действительно дополненным. Работа велась до последнего момента, до верстки, то есть все информации, которые исходили от наших коллег, максимально включали, но сроки к знаменательным событиям поджимали. Мы постарались максимально включить, не оставить никого в стороне. Вот. Могу сказать то, что благодаря слаженной работе всех источников наших, то есть это архива, Курултай, естественно, они являлись первоисточниками для нас, плюс социальные сети и работа наших редакторов. Они здесь бывали моменты дубляжа, тоже исключали. Ну, первый справочный материал, он есть первый справочный материал с добавлениями. Вот в итоге получилось у нас, по-моему, в районе 3000 красноармейцев здесь у нас вошли. Хочу выразить огромную благодарность за то доверие, которое возложили на наше издательство. Вот, наше издательство с нашим сложным коллективом постаралась осуществить данную задачу и выпустить в свет в намеченному сроку, то есть к знаменательным событиям, которые произошли в Республике Башкортостан. Спасибо за информацию. На самом деле мы знаем, собирались, очень волновались, ну, мы успеем, не успеем, но ваша профессиональная команда на самом деле сделала огромную работу вовремя, вот она вышла, когда надо, она уже есть, поэтому спасибо издательству Китап, вашем лице. Рахмат мута коллективға. Хәзер инде без Кырмыскалы ягына нитәйек, игътибарны юнәлтәйек. Без анда бер ветеран сөйләшкәнек, Касим Мирсаев эшлән, что-то бүген күрмәйм. Но Кырмыскалылар әйтеп үтегез әлеме? Һез ничек карайсыз, нигә китапка ничек эшләп ятасыз? Вам, крымскалинцы, я понимаю, это районная библиотека, так, да? Вам слово, пожалуйста. Крымскалинская районная библиотека, вам слово. Не включаю. Азат Ахмедович.
А не запись. Илай Валерьевич. Это дракуда это так брикой. Связь. Эти колик югалынчы. Все, мы вас слышим. Хайрлык. Кырмыскаллар. Мен Ахтямова Резида Шамиловна, председатель общества краеведов Кырмыскалинского района. Бүгінгі күні зор іш башқарам шушы Шаймұратовның тұрмышын үйрәнү бойынша һәм 112-нче кавалеристлар, военнар белән списоклар төзү өстендә эшлим инде. Шәҗәрәсе белән заниматься итәм шуның өчен. Менә бик беренче эшләргән китап Култай. Уларга зур рәхмәт сүзләре белдерәсе килә. Менә бик әйбәт эш башланган дип әйтик. Ул һаман дәвам итә. Китап чыгарган издательстволарга да, энциклопедия беренчесе, әле китап. Зур рәхмәт. Аның өстендә эшләгән кешеләргә барчасына да бик зур рәхмәт. Кырмыскалы, Биштәккә, Шаймурат җирләреннән. Безнең генерал-майор Шаймуратовны зурлау дигән сүз дип аңлыйм мин. Бу аның воин кавалеристларын эзләп, матур итеп китапта бастырып чыгарган өчен бүгенге көннәрдә. Бу бик кирәкле эш дип исәпләйм мин. Тормышлар да ул китә, буаклар китә, истәлек калырга тиеш җирдә. Китапта язылып калса, аны киләчәк буыннар укып, карап, уйлап, сөенеп утырырлар дибез. Бик зур эш бу ни өчен. Издательстволар өчен дә, моны руководительләргә дә кыен эш, авыр эш, но әкренләп җиңеп чыгып киләбез бергә булган өчен. Бөтен районнарда катнашты, бөтен мәйданнарда эшләй. Сез әйтәсез, без теге заманда пионерлар кебек всегда готовы идти навстречу вам и всем, кто у нас что-то просит об этих воинах. Безнең район буенча списоклар мин үзем отдельно төзим, шушындай брошюра безнең. Тоже 10-15 кешелек билдәләнеп йөридер. Беренче китап чыкканда безнең 120 кеше табылган иде. Менә икенче китапны эшләгәндә тагын яңа 10 кеше табылып, әле бүгенге көндә 160 кеше безнең. Бу китапка мин 60 кешегә анкета җибәрдем. Санам инде шул барысы да кергәннәрдер дип. Тагын шул карап, укып эштәргә булыр дип, өченче китап тагын килеп чыгар әле. Ул военнар һаман табылалар. Менә әле уже там бер кеше табылды бу китапка биргән материаллардан соң. Шуның өчен бик зур рәхмәт сүзләре сезгә әйтәбез. Ул эшне дәвам итик бергәләп. Барысы да шушы кешеләрнең сугыштарыннан кирип калсыннар. Исәнлекләр, саулыклар, бәхетләр теләп, эшләргә булып, яңа китаплар яшәргә булсын дип уйлыйм инде мин. Бергә. Рәхмәт Резда Шамиловна. Резда Шамиловна кичә ике ни биргәнегез? Фамилия. Касим Исаевичнан ни тагы бер агайды, ул алар бере внугы, бере ни улы даже Касим Исаевич. Минең внугы ул Твердә тора. Ул уже Курултайда эшли Твердә, Курултай башкир. Может чыга алмагандыр я вакыт. Рәхмәт. Шул эште матур эшләп ятагыз икән, күрәбез, беләбез. Без алар белән тагы һөйләшеп алырбыз, яме? Без сыгырбыз бәйләнешкә. Барча краевтар белән, ниләр белән. Менә барча. Безгә рәхмәт. Әйтеп үтәм, презентациядә бит инде тараттык. Безгә рәхмәт сүзләре белдерәләр. Кавалеристларның кызлары, туганнары, внуклары, зур рәхмәтләр белдерәләр. Күбрәк булса әйбәт булыр, конечно. Менә бер
160 kişinin 100'ünün kişisini taptım ben. Bunlarga barısına da karatıp bilsek, eybet doğru ekan şu gelecekte reforma. Rahmet. Rahmat Muzacham hedin telagı işittik. Mana direktor bibliotekanla ettivit indi kurakti pezayta. Hazır biz hüzelesen Rafik bunaga berinip nima guzanaga bizden kravittardın ne bitindi ne albarusa işlevsi hetiyete kışı kitapka kup kışı algan kişi lesen Rafik'ına hedga hüz. Рахмет. Хамма хәерле көн. Сарала катнашучылар. Мен рус телендә әйтәм. Mümkün. Позвольте поприветствовать от имени Общества краеведов Республики Башкортостан. Действительно, я считаю, что этот проект, народный проект шеймуратовцы, Шеймуратов Варихтары, это уникальный проект. Уникальность состоит в том, что действительно он объединил и научную, и общественность. То есть в нем принимали участие как историки, ученые, сотрудники музеев, библиотек. В том числе уникальность, я считаю, что каждый потомок, который знал какую-то информацию, также был вовлечен. Я думаю, что участие в исследовании боевого пути своих предков, легендарной дивизии, станет одним из первых шагов к исследованию своих родословных, родного края и страны истории, изучения истории. Хотелось бы сказать, что для нас очень важно, для общества краеведов важным является то, что активное участие принимали краеведы. То есть огромная благодарность краеведам. Это работа над этой книгой, это повод объединения, что является одной из основных задач общества краеведов. То есть единая работа, вовлеченность, нас это очень радует. И увековечение памяти наших героев всегда очень важно, актуально в настоящее время. И считаем, что выход второй книги говорит о его востребованности и значимости. Как уже несколько человек сказали, что действительно, я думаю, что без третьего дополненного издания не обойтись, потому что буквально на днях разговаривала с одной из родственниц, она рассказала про своего дедушки, про дедушку своего, и говорит, что он прям рядом с Шеймуратовым служил, но этой фамилии я здесь не нашла, но они живут не в республике, и поэтому не совсем были в курсе этого проекта. Я рассказала, они говорят, ой, как интересно, мы бы хотели больше узнать об этой истории. То есть я и первую посмотрела, и вторую посмотрела, то есть они мне написали фамилию, имя, отчество данных, поэтому я думаю, что этот проект будет продолжен. Хотелось бы поблагодарить всех организаторов, всех участников, кто работал над проектом, кто вносил свой вклад, даже самый маленький. И в свою очередь хотелось бы поблагодарить за то, что и мне удалось внести небольшую лепту в создание этой книги. Это огромная благодарность и дальнейших успехов. Дор рахмет. Rahmet Esen Rafik'ına bededin şekilde bilevet sınıfta kitap matur. Hedin etken hüder gidiştik. Kravetler işte devam ettirdiğini değil mi? Devam ettirdiler ya. Tağı batmalar elim bulurdiğini. İptaşlar her bizim arala ilgizden firis otura. Bedalarga hüd bir alman ait oturnim. Bu bizim en avidim kravetler. Bana bir silah bir aktarındalar. Buraya aktarındalar bir gayrigan var. İlgizden firislen. Tağı son ait oturgayarak. Bana Әлі біздің бетін специальный операция бара, сонда уже қатнашып қайтты Илгизан Фирис. Біздің аралау бірінші, единственный тәйтерінік, біздің dur рахметлі біз. Илгизан Фирис, сізге dur рахмет, солай матур жүріп қайттығыз, dur іштер ішлейгіз. Бұл китап қала, сіздің энциклопедия, үлісін индірді бетінде, ниндейдір хөдер айтып өтіргем. Илгизан Фирис, сізге. Хамма хайырлы күн. Кадерле дуслар, кадерле фикердәшләр дип әйтергә була, чөнки ошо изге эшендә катнашкан кешеләр бөтәһе бер фикердә дип уйлыйм. Ул безнең тарихыбызны, безнең ватаныбызның киләчәген
үткәнен генә түгел, киләсәген дә билдәләгән зур эштәр менә шундай башкаручылар дип әйтергә була. Шуңа һеҙҙе ысынлап та ошо ваҡиға менән ихлас күңелдән ҡотлайым. Ул китап бер ҡасанда китапты телевидение, интернет селтәрләре һәм бүтән мәғлүмәт сығанаҡтары бер ҡасанда алмаштыра алмай. Чөнки беҙ беләбеҙ, китапты яҙғанда, китапты әҙерләгән ваҡытта, бигерәк тә уны энциклопедик рәүештә, уны именно теге аңлатма, справочник рәүешендә эшләгән ваҡытта ҙур эш, фәнни эш алып барыла. Шул ваҡытта халыҡтан мына ошо баҫмаһы айырылып тора бүтән баҫмаларҙан. Ул бер яҡтан академик нигеҙендә эшләнгән булһа ла, икенсе яҡтан халыҡ та үҙенең көсөн шунда һалған. Туған яҡты өйрәнеүселәр аша, туғандары аша ошо беҙҙең батырҙарыбыҙҙың варистары үҙҙәренең ниндәйҙер мәғлүмәттәрен йыйып ебәргәннәр. Уларға ҙур рәхмәт. Һәм ысынлап та бына минең тел осонан алып әйттеләр коллегаларым. Ысынлап та мин уйлайым, бына ҡарап ултырам, баянан бирле мин тыңламай ултырам тип әйтмәгеҙ. Мин шул китапты, яңы китапты өйрәнеп ултырдым. Әлбиттә, уны өйрәнәһе, уны ысынлап та ниндәйҙер бер өҫтәл китабы, теге ҡул аҫтында ғына, эргәһендә генә тоторға кәрәк ул китапты. Бигерәк тә ошо йүнәлештә эшләгән кешеләргә, белгестәргә, музей, китапханалар хеҙмәт эшләгән кешеләргә һәм нимә тип әйтермен, ысынлап та ошо китаплар өсөнсө генә түгел, мин уйлайым, ул киләсәктә тағы ла 4-5 лә баҫмаһы булыр, сөнки ул әле эшкә ниндәй нөктә ҡуйырға иртә. Ул шул уҡ ваҡытта әлеге менә беҙҙең алдыбыҙҙа ятҡан баҫмаһы, ысынлап та ул беренсе баҫмаһының дауамы тип әйтергә була. Беренсе баҫмаһы тулыһынса тиерлек беҙҙең башҡорт энциклопедия эшсәндәре эшләнеләр һәм башҡорт энциклопедияһы тәжрибәһе шунда бик әйбәт итеп шулай хеҙмәт итте тип әйтергә була шул эште сығарғанда. Сөнки күп кенә беләбеҙ, быға тиклем шул беҙҙең Ватан һуғышында ҡатнашҡан кешеләр тураһында сығарған китаптарында бына эш тәртибен белмәйенсә, бәлки шул хәтлем ныҡлап теге төпсөнөп белмәгәс, шөғөлләнмәгәс, ошо эште менән ҡапыл ғына килә тороп тотонған кешеләргә бик ауыр булды һәм әлбиттә ул менә тәьҫир итте уларҙың сығарған китапларына ла, сифат яғынан, бигерәк тә йөкмәткеһе яғынан. Был ундай китап түгел, был өлгөлө китап дип әйтергә була. Бигерәк тә менә шул икенсе баҫмаһы, сөнки беренсе баҫмаһына ҡарағанда монда 500-гә яҡын яңы биографиялар өҫтәлгән. Шул ваҡытта менә ҡушымталарҙы ҡарарһығыҙ, анда яңы мәғлүмәтләр бар. Бигерәк менә ҡыҙыҡ беҙҙең билдәле тарихсы Назир Мырзабай улы Ҡолбахтиндың ошо Шайморат ауылында мәктәп директоры булып эшләгән осорҙа үҙенең таҫыраттарын, ошо Шайморатов исемен мәңгеләштерергә эшләгән эштәре тураһында, беренсе мәктәп музейын төҙөгән ваҡытта ул бигерәк кәрәк ошо мәсьәләнең тарихын өйрәнгән кешегә. Һәм бигерәк тә кем алһа ла ошо китапта үҙеңә ҡыҙыҡ нәмәләр, күп мәғлүмәт таба ала. Белгестәр булһа ла, тарихсылар булһа ла, ябай кешеләр булһа ла, менә ошо ул китап әлбиттә менә тулланған фотолар менән, иллюстрациялар менән беҙ беләбеҙ, менә мөмкин тиклем. Шул ваҡытта менә ысынлап та әйтелде, туған яҡты өйрәнеүселәр бик күп көс һалдылар һәм ошо китап тағы ла бер миҫал булып тора. Ни хәтлем ғилми энциклопедик учреждениялар, ойошмалар халыҡ менән эшләй ала һәм эшләргә тейеш тә инде. Халыҡта булған хазинаһы, күп кенә шәхси фондтар, шәхси архивтар, шәхси мәғлүмәтләр, уларҙың ваҡыт етте ниҙер менә шундай тупланмаларға йыйып сығарырға. Шул ваҡытта менә әйтеп үтәм, был минең башҡорт энциклопедия директоры булараҡ әлегә әйткән һүҙҙәрем булды. Үҙем Ҡырмыҫҡалы районы кешеһе булараҡ
Шаймуратовтың ғана якташы түгел, менің географик яктан күбрәк якын якташым бар, Никифоров Алексей Федорович. Ул безнең Кызганска каршы бүткән авылда, Яковлевка, минем авылдан 3 километр гына аслыкта, Үршак елгаһының югары шундай бийик торган ярында урнашкан авыл булган. Әлеге вакытта анда бер генә йорт калган. Әле яшәйме, юкмы, әле мен быел белешмәдем. Әле кайткас, менә шул Кылычлан кайткас, әле белешмәдем. Шул бер апа яшәне шунда, әле яшәйме икән, юкмы икән. Ошо авылдан Герой Советского Союза Никифоров Алексей Федорович менә ул безнең менә кавалерия дивизия составында булганда ошо дәрәҗәгә җиткән. Һәм Кызганска каршы менә мәсәлән мин бүтән геройларны караным, кызык өчен бер ничә төшәм. Ошоның ул турында язган мәгълүматта бер-ике һөйләм генә җитмәй, ни өчен геройлыкта наградной листтан теге берничә һөйләме. Мин беләм, уның якташ булгас, ул Днепр форсировать иткән вакытта үзенең яугирлары менән Днепроның аръягына сыгып, плацдарм алып, шул плацдармды ярты тәүлек буена тотып торган. Шуның өчен уга геройлык биргәннәр. Шул мәгълүматта мин беләм, ул күп урын алмай, киләһе басмаларга өстәрәгәрәк һәм гомумән, әгәр дә без геройлар турында язабыз, ул ни өчен ул теге ниндидер бер мотлак рәвештә булырга тиеш булган мәгълүмат. Димәк, ул ниндидер бер тәнкыйть дип кабул итмәгез, ул ысынлап та безгә ни хәтлем ул кирәкле һәм җитди эш һәм ошо эштә безгә беркайчан да туктарга ярамый икәнлеген аңлата. Һәр вакыт, һәрбер китапта ниндидер җитешсезлек дип әйтмәйм, әмма тулы булмаган урыннары бар һәм без шуның өстендә эшләргә тиешбез. Сезгә бөтәгезгә рәхмәт. Инде менә шул ук вакытта мин үземнең башлангычым белән чыгам, әгәр дә бөтен дөнья курултайга хуплаһа, беренчедән менә Рөстәм Сәлимович әйтеп үтте, электрон варианты бар дип. Ул электрон варианты бар беренче басмаһының. Кызганска каршы әле икенче басмаһының электрон варианты юк. Заманда ул электрон вариантын безнең башкорт энциклопедия үз хакына, үз нияте менән эшләнек һәм менә Улдан Гелманович элекке директор һезгә бөтенләй сәлам әйтергә кушты һәм шул вакытта кат берничә әйтте, быга тиклем әйткәне бар, ул әле әйтә, ул безнең менә башкорт энциклопедия нидер бер ошо изге эшкә булган өлешебез дип, республикабызга, халкыбызга булган бүләгебез дип. Әмма Кызганска каршы ысынлап та зур сыгымдар талап итә. Менә шул икенче басмаһында теге электрон порталына төзәтмәләр һәм теге туландыру буенча нидер эш барырга кирәк. Беренче вариантта тоже карау, но ул башкорт энциклопедия әле нитмәне, ул теге бүләге булган дип ысынлап та ниттек. Һәм икенчесенә менә чөнки без әлеге вакытта менә бүген дә яңгырган сораулар булды. Ысынлап та күп бөтенләй ул китапта җиткереп булмай. Әмма кайда булса да шунда кирип тиз генә мәгълүмат алырлык электрон порталлары менән безнең кулланырга бик кулайлы әйбер дип әйтергә була. Менә шул икенчесе минем ошо Никифоров героебыз буенча әйдәгез Резда апай эште башлайык. Уның яньсәрләрен табарга кирәк. Ул Ялтала ерләнгән, Ялтала яшәгән димәк. Һәм ошо ниндидер бер бүткән авылларның тарихында авыллар бүтеп, уларның теге кулай алан калмаһын, башлайык. Шундый эште ниндидер бер бәләкәй генә булса да билдәһен куяргамы, ул ишетмәйләр шикелле. Юк, ни килде, фронтовик килде теге. Фронтовикка хәл үз билдәһен әлбәттә. Шуңа менә ошо Никифоров исемдән һәм уның туган авылның урынында ниндидер бер һәйкәл бәләкәй генә булса да билдәһен куярга кирәк. Чөнки теге менә һәр туризм ни буенча һәрбер үткән кеше ошонда авыл булган, Яковлевка, шунда герой туган дип мәгълүмат булырга тиеш. Рәхмәт игътибарыгызга. Илгизә рәхмәт. Так, кырмыскалларды нитеп буламы? Нигә бәләнескә сыгалармы? Азат Әхмәтович, кырмыскаллар нитәле? Әле кем сықты әле ул бында безнең не түгелме? Касим Мирсаевич түгелме? Касим Мирсаевичка һүз бирәйек әле без. Ул бит фронтның кавалеристан. Мин шагыз эзләп таптым узамны.
генерал Шаймаратовның зданиесі пайда болды деп. Өзім Крымскалыда яшасам да. Хамитов Мерсаяв Сарадинович. Меня сөз бересіз ме? Һеҙгә һүҙ бирәбеҙ. Мен ғафу итегез, шоқкара мен икенче ергә юбилейныйға барып туктаганмын. Шушыңа күрә мен өзімнің әйтәмін. Мен Искешәрәй ауылы егеті, родом Кармаскалинский район, деревня Старый Шаряево. Әти, шунда туған, шунда өскен Хамитов Мерсаяв Сарадинович. 17-нче елга шуңа күрә бер кемдә юк калмады авылда азатлы ветеран минем Шурагулов Мөхәммәт абый дөнья куйды, бакыйлыкка күчте. Әти урынына ул калган, сугыштан кайткан. Бер комбайнер бар, ул да юк хәзер. Авылда сорарга кеше дә юк. Мин буныгы улы булгач, язмәс сораштырам, йөрим, беләм, районда да. Абдулхай Лутфулович, председатель ветеранов, аның белән общаемся, сөйләшәбез. Ул по дворам йөри инде. Районның по ветеранам. Мин шуңа күрә аның икенче улы булам, без 6 бала үстек. Әти сугыштан кайткач 45-46 после победы, день победы, алар үткәргәннәр, конной дивизии, 112 дивизии во главе командира полка, героя Советского Союза Тагирова Кусимова. Алар сугыша барып җиткәннәр шушында. Последняя точка калганнар Германияда, фортлары белән, конные дивизии. Мен сөйләгәнчә, мин малолетний, балачага гына динне чакта, 2 яшьлек нәрсәсен онытмаганмын, или искә төшергәнмен әти сөйләү буенча. Әти преждевременно трагически погиб после неден соң, 71-нче елда мин армияда имен, стратегические войскада Курганской областта, мне информации, начальник штаба кривәйтте. Әти погиб, он буксировал, отпускал лес от Инзерского лесхоза, принимал, измерил, грузил на автомашины и цеплял на трактора, буксировал, шушарада оғаш шуып кетіп, оның үстінен шыққан ребры сломаны, грудницы, вот, и годами пришлось в больнице, а мен первый год службы только войсковый состав. Шуңа күрә информация әти буенча күп сүләргә целый китап яздылар монда, районнан да алган информацияларын мен бирә бардым. Хәзер минем әни дә покойник. Әти 71-нче елның покойник. Мин калдым последний сын ветерана. Шуңа мне пришлось много бегать, много изучать, как они воевали. Шуңа күрә без 6 бала Искешәрәй авылында үстек. Мин пока исәнмен, малайлардан и бар минем сестренкалар проживает в городе, авылда, туган авылда. Әти безнең параллельно по информации военкомата, мен әти үлгәч бардым, удостоверениеларны алып кайттым, где воевал. Ул, оказывается, Тагир Кусимовның письмоносицы да булып язылган. Письмоносец всю ночь по лесной массив күнне барып, икенче полкларда ул секретный письмалар кашып йөргән ат белән. Ат белән бик яшьтән үк ситеп, капка төбеннән сикереп кенә менеп китә. Сугыштан кайткач. Без даже не могли купить, ул шушындый обученный
солдат. Не зря, наверное, Тагир Кусимов она поручил довести туда следующую полка, что рано с утром начинается уже не атака. Иги полкларга, анда ареги телефон, телефон yok, время yok. Ati şulay söyleydir. Bunları iste. Дальше. Ничек войсковые операции конные, только по лесу, по болотам, где немец не смог проехать. Тысячами конями, а когда уже войска приближают сюда, немецлар bilen berişeyken последний взводлар собирает мертвых, погибших лошадей, погибших солдат, где похороны рядом с деревней Дипсулейдри. А войска только двигаются вперед, конной дивизии 112. Шуңа күрә алар ул сөйләгәнчә весье калган. И прямо обеденный нелер солдатларны, тысячами солдат, кавалеристларны ошыга олган табып килей кухонный наборларны орта пишен түйілген, суы түйілген, суы отлар белән мероприятиялар и концовкада доехали с победой 9 мая уже в Германии. Ол Демский эшелонный түйелген сбор тысячами лошадей собирали по дворам, по деревням. Кимнергани от Ивана просили у крестьян. Ладно, комплектовали, обучали, именно обычных конюх надо. Шуңа күрә әти качта председатель колхоза, бывший урняк колхоза янында. Шушында аны сразу алган үзенең кырына правленческий отпад. Анда ничә штук аларны җигеп биргән, итеп барган элек. Уаз-дойык, пешком, и не на лошадях все деревни объехали на лошадях. Вот и свою обслуживают до конца своей смерти. Шушен илярна, колхозда, она Озактан переименовали колхоз Победы. До тех пор, пока он не развалился после Ельцина, колхоз Победы с теми главными инженерами рядом в течение 40 лет. Жир убирали, первое и второе места, красный флаг, колхоз Победы дали. Урожайность зерновой с 8 до 40, легководство 350 до 400. Шуннан біздің районнан келіп берділер. Продолжитель мына бұл генерал Шаймуратовның істәлігіне бик көп данныйлар, кітаплар шықты. Подарили бізге, жұртпарға келділер бірнеше мәртебе. Информации бик Шаймуратов турында. Аның қайыр. Юртлары тұрар, перекресток Шаймуратов қойдылар. Вот и герой звезда Путин подарил. Спасибо за это. И в том числе біздің әдіге де қағыланы. Тысячами войска добились Герой Советского Союза Шаймуратов Микол дивизиясы. Шуңа күрә хәзер дивизияның калганлары берәр икешәр кеше генәдер аларда. У нас остался только бір ветеран войны 103 года. Бunda танкист. Юклар уже. Все покойники.
Менә хәзерге замана очень период ответственный. Без чувствуем Украину. Безнең бик күп солдатлар обучались месяцами и уже на местах окопкалар уже тоже безнең авылдан киттеләр. Егетләр, яшь егетләр. Дай Бог им целостность, сохранность, Алла версен. Генерал Шаймуратов бик күп Ради Фаридович изләгән, Луганскидан изләп собраниялар үткәрде, увековечит Шаймуратов. Он очень грамотно повел войска, очень грамотно. Последний бой, последний бой. И пришлось полклана, визияларны натаран алып чыгып, по-честному аның боевиклары жүрүгү боюнча кавалеристтары. Аны немцы прямо издевательски убили и похоронили деревенские возле Луганска, возле деревни. С тех пор герой был. Она только не поняли, да, вот только герой не говорят. Молодцы, государство. Наконец. Менә бу генерал Шаймуратов китаплары мин тигесеннән дә алдым әле. Чыккан бу турыда бик адресован генерал Шаймуратов, как работал, как воевал, как спецнелердә үткән склада. Аны гел на высший уровень күтәреп килгәннәр. Шушындай генерал Шаймуратов. Потому что у анда йөрмәсе охрана Кремльдә. Әмма бу аның кавалеристлары китапка язылган ни өчен кирәк киләсе бу генерал Шаймуратов уже бөтен җиргә таралды. Телевизордан карайсың, китаплар, журналларда чыга. Герой России мия килде бөтен Питердан килде. Бессмертный пол оформиттек аның турында. Кемнәр белән воевал, генерал Шаймуратов. Инде аның звездасы белән әтинең шушы фотолары белән язылган фотосы белән благодарность герой России. Минем шушы бессмертный полда альбомда күнөктән иләр укып шушыннан биш барап беләр. Рәхмәт, Касим Ирсаевич. Рәхмәт, иштек. Шушындай истә калган. Менә бу китапларны икенчегә узып күрәм. Ул чыгара бу китапларны генерал Шаймуратов турында арзыда. Бу кешеләр турында менә курултайлар чыга. Бу фамилиялар ярып чыгып Германияга күчеп киткән. Барып геройский ялып атлары белән кайтып керделәр Юмога эшелоны белән. После победы аларны расформировали, атларны бүлеп биреп, һәрбер по месту жительства атлары белән алар кайтып колхозда эшләй башлаганнар. Эта информация алар живой чакта иде. Менә бу сугышлар барысы да бу китапта бөртекләп җыелган. Бөртекләр һәрбер өйдә сәгать утырып изләп танып бу кешеләрне. Буларга рәхмәтебез зур. Ярар. Касим Ирсаевич. Ишеттек, dur рәхмәт сезгә. Ярар. Әле тагы күрешербез, һөйләшербез әле. Победа җиңеп кайтырга Украинадан барлык сугышчыларга. Сезгә әйтәнлек, озак яшәгез. Рәхмәт. Касим Ирсаевич, Резда Шамилне һезгә рәхмәт. Зур рәхмәт. Булды кырмыскаллар, эштә дәвам итәбез.
Рахмет сезгә. Хәзер инде без рәхмәтте бер һүз белән әйтеп үтернем Клара Исбулдиевнага. Ул киләлмәде больниста, менә Ләйсән Рафикны әйтеп үтте бит инде, менә без эштәшлек дип Илгиз Замфирович менә энциклопедия була эшләнеп бит инде. Зур рәхмәтебезне yetkерәбез Клара Исбулдиевнага. Сынапта onun için bağla bitkirge teatrının. Azat Ahmetoviç ıslap etip koyar indi. Nişleydi biz her şu kitaplarla. Ne? İyi. Bizim kravet var bit Sultan Bayev Yulay Valiyevich bilev bir kudaytırga etken idi. İyi. Yulay Valiyevich. Матур сараға мен сұрақлы дегенде келдім енді Клара Исбулдиевна кеше тақдим еттілер, мен келе алмаймын, барып сақырып шуға қуанып отырамын, келгеніме шатмын. Біздің мына бұл кітапқа енген мен өзім Янсора районы Башқұрторген ауылынан сығышымын. Бұнда біздің ауылдаштар, райондаштар кітапқа енгендер, ләкин әлі бітәләйді бітмеген деген ойдамын. Шоның үшін әлі бұны тақдим етілген тақдим болды бітеді кітап дауым еттерге деп. Шоның үшін де біз ішілер біт деген ойда біз дауам етесек. Әлі бұл кітапты шығарушыларға, әдірлеушілерге зор рахмет. Шадбыз мынау шайып шығуына. Біздің арала үлкен кіші боларақ бір өдім мұғайын соғыс ветеранының ұлы. Бұл дивизияла Шаймұрат дивизиясында атташық маған шылайда. Ол саққана әйтіп кетейін. Соғыс ветеран тұрғанда. 1941 елдің 21 июнінде Темес педучилищені тамамлап, менің атайым һәм иптәштәре уақытта аттестат етіп алған документ алалар. Ертеден соғыс башланады дейді. Шунан соң Баймақ военкоматынан юнәлтме алып, Белоярда күчерілген Ленинград хәрби артиллерия училищені тамамлап, офицер званиенда соғысқа кетті. Соғыстың атағына тікілім Берлинді алуға қатнаша. Взвод командирі, үлкен лейтенант, бейік ватан соғышы һәм Қыдырдың ордендері кавалері. Өмір бойы мәктепте эшләнә, директор болды. Башқұртстанның атқаламға Қопсайын ол. 26 yaşında vefat bulup koyduğunda 9. yılda. Mına şu frontaviktarda soğuş veteranların hürmet yerinden rayonda, avullarda baytak işler başkarılır. Kitaplar sığa, 75 yıllık ayın Büyük Matur rayonda kitap sığardı. Ondan sonra heykeller, обелискler, tahta taşlar koyular. Bu bikrak da bugün günde bek әһәмиятле. Шуңа бұл эшләр китаптың чыгуы балаларга бигрәк тә бик фәһемле, файдалы. Һәрбер библиотекага барып китә дигән өмет ышаныстабыз. Рәхмәт, кадерле мөхәммәтләр. Мөдиргә рәхмәт. Бик матур дәрескә. Хәзер инде Азат Ахматович ничек эшләйбез библиотекаларга барып китә, алар нишләйләр дигән хәбәр белән үзе ослап куябыз. Да, добрый день. Смотрите, вот сегодня стоит великолепный архитектурный комплекс Шаймуратовской дивизии. Мы много читали, слышали об этой дивизии, много говорим, а вот с выходом этой книги дивизия обрела лица. Теперь мы видим лица этих солдат, офицеров, тех, кто были в составе дивизии и воевали. И когда вышло первое издание, к нам уже приходили читатели, интересовались книгой, искали эту книгу. Сейчас, когда второе издание дополненное, мы надеемся, еще больше будет читателей, но у них у всех было одно пожелание. Мы хотели бы иметь эту книгу у себя дома. И хотелось бы пожелание такое, хотя бы несколько сотен книг на продажу выпустить, потому что люди спрашивают. И в чем особенность этой книги? У нас есть книга памяти погибших в годы войны, умерших от ран, в госпиталях, пропавших без вести, и тех, кто вернулся с победой. Но там не все. Вот эта книга дополняет список участников Великой Отечественной войны, но теперь уже шаймуратовцы. Я могу привести две истории, которые связаны с этой дивизией, послевоенной истории. Как вы знаете, в 1948 году детей, у которых погибли отцы в годы войны, собрали и повезли по местам боев Шаймуратовской дивизии на Украину.
И вот это есть упоминание об этом даже в дневнике Рами Гарипова, как дети испытали шок. Какой они испытали шок, потому что они видели еще это разрывы снарядов в воронке, они видели подбитые танки, и местные жители говорили тогда, здесь погибла башкирская дивизия. Это было в районе Дебальцево и вот в Рашиловградской области. Потом, в этом году я наткнулся на интересную заметку, что в 2014 году, когда в Донбассе конфликт случился, в районе Дебальцево опять местные ополченцы копали окопы и натыкались на братские могилы тех солдат, которые в те годы погибли. И опять местные жители говорили, что здесь сражались башкиры. То есть я хочу сказать, что память дивизии, она сохраняется, несмотря на прошедшие годы. И вот очень знаменательно, что такая книга есть. Наконец-то мы персонально знаем дивизию, наконец-то мы видим лица командиров, ну, солдат дивизии. И наконец-то читатель сможет увидеть, познакомиться со своими, со своими потомками, то есть не потомками, а с теми, кто воевал. И читатели, мы рады будем их встречать, знакомить. И примечательно то, что книга пойдет по районным библиотекам, то есть жители республики смогут уже персонально увидеть это, знакомиться с историей своих предков. Спасибо, Рахмет. Азат Ахмедович, Я немножко дополню. 24 человека смотрят нас сейчас, смотрят в прямом эфире. Книга вышла, все это хорошо, но сегодня вот вы упомянули Луганская Народная Республика, сейчас это территория Дебальцево. Мне посчастливилось год тому назад побыть по следам 112 войсков дивизии в составе патриотического рейда, который был организован правительством Республики Башкортостан. И я очень был удивлен, насколько бережно чтят память местные жители 112 башкар дивизии, хотя там воевали очень много национальных таких дивизий, но тем не менее 112 она на особом счету. И если мы видели, что сегодня наименованы и имена присвоены улицам городов и районах, и деревнях Луганской Народной Республики, то писатели-поэты Луганской Народной Республики пишут стихотворения, выпускают сборники о войнах 112 башкар дивизии. И мы видели и скверы, посвященные башкирским воинам, и видели башкирским конникам памятники целые вблизи городов Луганской Народной Республики. И очень много в музеях посвящено и организовано хороших содержательных экспозиций, посвященных 112 башкар дивизии. Это у нас очень приятно удивило, поэтому, уважаемые коллеги, нам есть чему поучиться. Книга издана, мы видим фамилии, нам стоит и в преддверии 13 ноября, который мы сегодня отмечаем согласно нового закона Республики Башкортостан, День памяти 112 башкар дивизии, нам предстоит целенаправленно, системно работать над увековечением памяти воинов 112 башкар дивизии, которые вошли и в этой энциклопедии, которые, может быть, и не вошли. Это может быть и в различных формах, то что и экспозиции. Мы вам говорили, проведение сегодня открытых уроков в школах. Это патриотическое воспитание сегодня как никогда актуально в сегодняшнее время. И встреча с родственниками, которые мы сегодня видим не только на экранах, чтобы дети встречались, школы организовали встречу, библиотечная система организовала встречу с детей и с внуками этих воинов. И мы сегодня смогли по итогам поездки присвоить еще одной из школы Стельбашского района, село Елимбетово, имя Героя Советского Союза Хасанова. Поэтому такая работа, она не должна проводиться только на уровне всемирного Курултая. Об этом должны говорить и наши общественники, деятели, научное сообщество, инициировать такие мероприятия по увековечению имен, в том числе и по наименованию улиц. К сожалению, еще раз говорю, мы немножко отстаем от Луганской Народной Республики, от жителей, хотя они там не жили, воевали и уехали, но память о них живет в сердцах луговчан, так скажем, и они очень благодарят Республике Башкортостан и эту башкар дивизию, которые в то время освобождали эту территорию
от фашизма. И сегодня эта история повторяется, поэтому они для нас родные люди. Поэтому я призываю работать в этом направлении. Спасибо. Спасибо, Рустам Салимович. Хурматли ипташтар, дорогие друзья, я считаю, что хотя у нас программа была довольно короткой, но мы очень хорошо поговорили, содержательно. У нас как круглый стол получился, видимо, это состав такой. Вот мы все вот этот рабочий коллектив, считаю, что то, что было сказано, мы услышали, мы эту работу будем продолжать. Вот Юлдаш Мухаммадович, Рустам Салимович, да, Курултай, инициатива. Это, видимо, будет продолжение хорошим. Все, кто слушал нам, всем большое спасибо. Спасибо большое Касимир Саевичу, сыну кавалериста башкирской кавдивизии и Кармаскала библиотеки. Они очень большую работу проводят. Я считаю, что мы провели большую работу. Теперь уже Национальная библиотека через свои библиотеки. Эту работу, мы надеемся, вы продолжите. Так, Давид, доведете до населения. Битагат Рахмат. И там до свидания.